Бүгінгі көндә иң актуаль, қызықтырғыш һәм шул ук вакытта кыйын сорауларның берсе. Әле 1 ел элек кенә дөньяның теләсә кайсы читенә барып була иде диярлек. Ләкин бүгенге көндә бу авыр мәсьәләгә әйләнсә дә, җырчыларыбыз рөхсәт ителгән илләргә сәяхәт итүләреннән туктамый. Йолдызларыбыз кайсы сәфәрләрен күбрәк истә калдырганнар? Әйдәгез ачыклык, эфирда яшьлек тавышы, минем исемем Зөлфия Гыйльметдинова. Узган атнаның премьерасын искә алыйк. Нишәнче урында икән ул бүген? Хәзер барысын да бергәләп ачыклыйбыз. Игътибар экраннарга. Дип сорады, утлар салдың минем йөрәгемә, мәхәббәт учагын яндырдың. Утлар салдың минем йөрәгемә, мәхәббәт учагын яндырдың. Худай бирсә, ышана мин күңелем көтә. Бәйләнсә язмыш юлларыбыз, без буларбыз ышанам бергә. Бәйләнсә язмыш юлларыбыз, без буларбыз ышанам бергә. Без буларбыз ышанам бергә. Без буларбыз ышанам бергә. Чит илләрдә, ерак җирләрдә булып дөнья гизү, сәяхәт итү әйбәт әлбәттә. Ләкин үзебезнең Рәсәй иленнән дә әйбәтрәге юктыр мөгаен ди Лилия Нәҗмиева. Һәрбер фикер булырга лаек. Лилиянең дә җавабын кабул итеп, клибын күрсәтәбез. Китәм дисен, сине озак тотмам. Китәм дисен, әйдә китеп бар. Кызгандырып елый күрмәс зинһар, теләп калам сиңа ак юллар. Истәлеккә калдыр бер елмаю, әнә шулай иске алырмын. Калдыр, калдыр бер тамчы мәхәббәт, бары бәхет теләп калырмын. Истәлеккә калдыр бер елмаю, әнә шулай
tomchi мәхәббәт, бар бәхет теләп калырмы? Бер киткәчтен ишекләрне ачып, керә күрмә кире яңадан. Башта кыен булыр, аннанысы арынырмын диеп уйлардан. Истәлеккә калдыр бер елмаю, әнә шулай иске алырмын. Калдыр, калдыр бер тамчы мәхәббәт, бар бәхет теләп калырмын. Истәлеккә калдыр бер елмаю, әнә шулай иске алырмын. Калдыр, калдыр бер тамчы мәхәббәт, бар бәхет теләп калырмын. Дөнья булгач булды төрле хәлләр, шатлыклары булды борчулар. Язлар, җәйләр бер-бер артлы үтеп, ышанам барсы онытырлар. Истәлеккә калдыр бер елмаю, әнә шулай иске алырмын. Калдыр, калдыр бер тамчы мәхәббәт, бар бәхет теләп калырмын. Истәлеккә калдыр бер елмаю, әнә шулай иске алырмын. Калдыр, калдыр бер тамчы мәхәббәт, бар бәхет теләп калырмын. Бар бәхет теләп калырмын. Минем диңгезләргә барганым юк, ләкин Бережок дип исемләнгән ял базасында булганым бар ди Ләйсән Ихсанова. Бик матур җирдә урнашкан, елга буенда. Рәхәтләнеп коенып, саф һава сулап кайттык. Киләчәктә диңгезгә дә барырга планнарым бар ди ул. Җырчыбызны бирегә чакырыр вакыт килеп җитте. Игътибар экраннарга.
Прага якларында булганым булса да, янәдән шунда барыр идем ди Юлия Зарга. Андагы искиткеч табигать, матур биналар, ул кабатланмас хисләр, кешеләр гомумән рухи халәтләре һәм темпераментлары белән Рәсәй кешеләреннән аерылып тора ди ул. Җырчыбызның алдагы планнары да зурдан. Мөмкинлек булгач, дөнья хәлләре яхшыргач, Юлия чит илдә клип та төшерергә хыяллана. Безгә бары бүләк кенә, якты дөнья түгел мәңгелек. Безгә дигән озын гомерләрнең кадерләрен бик нык белерлек. Яхшы кайф телим барыгызга, яхшы булсын бөтен эшегез. Якты уйлар уйлап, җырлап, биеп, матур итеп кенә яшәгез. Яхшы кайф телим барыгызга, яхшы булсын якты уйлар уйлап, җырлап, биеп, матур итеп кенә яшәгез. Үтә язлар, үтә ямьле җәйләр, көзләре дә үтеп китерләр. Кар буранлы кышлары да сиздермичә килеп җитерләр. Яхшы кайф телим барыгызга, яхшы булсын бөтен эшегез. Якты уйлар уйлап, җырлап, биеп, матур итеп кенә яшәгез. Яхшы кайф телим барыгызга, яхшы булсын бөтен эшегез. Якты уйлар уйлап, җырлап, биеп, матур итеп кенә яшәгез. Үтсен әйдә вакыт, туктамагыз, иң мөһиме матур үтсен ул. Безгә дигән бәхет гел елмаеп, кала җәеп алда көтсен ул. Яхшы кайф телим барыгызга, яхшы булсын бөтен эшегез. Якты уйлар уйлап, җырлап, биеп, матур итеп кенә яшәгез. Яхшы кайф телим барыгызга, яхшы булсын бөтен эшегез. Якты уйлар уйлап, җырлап, биеп, матур итеп кенә яшәгез. Якты уйлар уйлап, җырлап, биеп, матур итеп кенә яшәгез. TMTV телеканалы үзенең мөмкинчелекләрен көннән-көн киңәйтә бара. Әгәр сез тапшыруыбызны карамыйча калсагыз, TMTV телеканалының рәсми сайтына кереп, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Һәм иң кайнар яңалыкларыбызны беренчеләр рәтендә булып, социаль челтәрләребездә күзәтергә мөмкин. Риза булып яшик булганына, җырлар белән җанны балкытып, ашыгула илдә ялгышларга, үкенүләр бәхет китерми. Бүген дә җырлап яшик әле,
ялгышларга үкенүләр бәхет китерми бүгенге дә гөрләп яшигәле гомер ямга биш кат сүдели ашыгула илтә ялгышларга үкенүләр бәхет китерми бүгенге дә гөрләп яшигәле гомер ямга биш кат сүдели Шатлыкның да битүс вакыты Риза булып яшик булганына Җырлар белән җанны балкытып Ашыгулар илтә ялгышларга Үкенүләр бәхет китерми Бүгенге дә гөрләп яшигәле Гомер ямган биш кат сүдели Ашыгулар илтә ялгышларга Үкенүләр бәхет китерми Бүгенге дә гөрләп яшигәле Гомер ямган биш кат сүдели Шулпан Италия иленең Сицилия, Флоренция, Венеция шәһәрләренә барырга хыяллана. Бу минем кечкенә чактан килә торган хыялларымның берсе ди ул. Эльфирга килгәндә ул күбрәк чит ил түгел, ә үзебезнең илдә булган ялларны ярата. Туган ягымның болыннары, урманнары миңа көч бирә сыман ди җырчыбыз. Хит парадыбызда алар син генә дип исемләнгән җыр белән катнашып, алдагы баскычта урнашалар. Яратамын диеп, гөл елмаеп көлеп, яннарымда гына йөрисең. Күзләремә карап, күңелемә ярап, кайнар кочагымда эрисең. Җанга якын бит син, сүнмәс ялкын бит син, син бит җаным миңа бер генә. Дөнья яман татып, чәчәк булып атып, яшик бергә син һәм мин генә. Җанга якын бит син, сүнмәс ялкын бит син, син бит җаным миңа бер генә. Дөнья яман татып, чәчәк булып атып, яшик бергә син һәм мин генә. Син бит минем язым, син бит җылы назым, син кояшым, син бит айларым. Яратып көлсәң дә, яратмыйм дисәң дә, бары сине генә сайлармын. Җанга якын бит син, сүнмәс ялкын бит син, син бит җаным миңа бер генә. Дөнья яман татып, чәчәк булып атып, яшик бергә син һәм мин генә. Җанга якын бит син, сүнмәс ялкын бит син, син бит җаным миңа бер генә. Дөнья яман татып, чәчәк булып атып, яшик бергә син һәм мин генә. Син генә. Син генә. Сине генә күңел, ярый җитә түгел, атлыйбыз бит икәү янәшә. Ойда зәңгәр күптән, мин бәйләм дип күптән, сез бәхетле диеп эндәшә. Җанга якын бит син,
Sönmez yakın bitsin. Син бит жаным миңа бер генә. Dünyaya men tatıp, şeşek bulып atıp, яшик бергә син һәм мин генә. Янга якын bitsin, sönmez yakın bitsin. Син бит жаным миңа бер генә. Dünyaya men tatıp, şeşek bulып atıp, яшик бергә син һәм мин генә. Янга якын bitsin, sönmez yakın bitsin. Син бит жаным миңа бер генә. Dünyaya men tatıp, şeşek bulып atıp, яшик бергә син һәм мин генә. Яраткан җырчың өчен тавыш бирергә өлгермәдеңме? Борчылма. Безнең сайт сезнең өчен тәүлек буе эшли. Телефоныңны ал, QR-кодка камераңны куй һәм үзеңнең тавышыңны калдыр. Җырчыларыбызның язмышлары сезнең кулда.
Киләсе җырчыбыз Австралия якларында булып кайткан. Әйе, сүз Айнур Галлямов турында. Андагы гырыф-гадәтләр һәм кешеләре бик үзенчәлекле ди ул. Алдагы сәяхәтен әлегә Төркия якларына планлаштыра. Афәрин, мин сиңа уңышлар телим һәм клибыңны күрсәтәм. Дусларның тут буламы, яшаклары кабатланамы, бакчаларда уйнап үсеп, мәктәп юлын бергә үтеп, төрле шәһәрләргә күчеп, дусларың ынтыламы. Нигә шулай була, яшек арта кала, тормыш алга бара, яна дуслар табыла. Онытмагыз сез якын дусларны, күрешергә табыгыз вакытны. Нигә шулай була, яшек арта кала, тормыш алга бара, яна дуслар табыла. Онытмагыз сез якын дусларны, күрешергә табыгыз вакытны. Яшьлекнең мизгелләрен, балачакның истәлеген, калдырыйк без йөрәктә. Балачакка тагын кайтып, сөйләшеп искә алып, ныгытыйк без дуслыкны. Нигә шулай була, яшек арта кала, тормыш алга бара, яңа дуслар табыла. Онытмагыз сез якын дусларны, күрешергә табыгыз вакытны. Нигә шулай була, яшек арта кала, тормыш алга бара, яңа дуслар табыла. Онытмагыз сез якын дусларны, күрешергә табыгыз вакытны. Алда матур көннәр булсын, дуст-туганнар артып торсын, дөрес юлдан бергә атла. Сикәлтәле юллар үтеп, озын тормыш юлын кичеп, саклап калыйк без дуслыкны. Нигә шулай була, яшек арта кала, тормыш алга бара, яңа дуслар табыла. Онытмагыз сез якын дусларны, күрешергә табыгыз вакытны. Нигә шулай була, яшек арта кала, тормыш алга бара, яңа дуслар табыла. Онытмагыз сез якын дусларны, күрешергә табыгыз вакытны. Нигә шулай була, тормыш алга бара, онытмагыз сез якын дусларны, күрешергә табыгыз вакытны. Тапшыруыбызның кульминация өлешенә килеп җиттек. Әйдәгез алдан тапшыруыбызны искә төшерик, аннан җиңүчебезне дә билгеләрбез. Синең серле җылы карашларың, елмаюлы якты йөзләрең, күз алдымда хәзер әле, синең күзләреңнең нурлыгы. Күз алдымда хәзер әле, синең күзләреңнең нурлыгы.
елый күрмәзине хар теләп калам сиңа ак юллар. Ашыгыла илтә ялгышларга, үкенүләр бәхет китерми. Бүгенге дә җырлап яшәгәле, гомер ямга биш кат сөгелми. Яхшы кайф телим барыгызга, яхшы булсын бөтен эшегез. Якты уйлар уйлап, җырлап биеп, матур итеп кенә яшәгез. Җанга якын бит син, сүнмәс ялкын бит син. Син бит җаным миңа бер генә. Дөнья яман татып, чәчәк булып атып, яшик бергә син һәм мин генә. Нигә шулай була, яшек арта кала, тормыш алга бара, яна дуслар табыла. Онытмагыз сез якын дусларны, күрешергә табыгыз вакытны. Минем иң истә калырлык сәяхәтем ул Крымди Элина Нишева. Тургеневка авылында Ала Миләүшә кыры аеруча истә калды. Ул басуларның матурлыгы, аны сүз белән әйтеп бетерерлек түгел. Аны үз күзләрең белән күрергә кирәк. Нәкъ Элинаның клибын сыман. Мин сиңа лаеклы урынны тапшырам һәм клибыңны күрсәтәм.
Җиңүчебезне тәбриклим һәм яшьлек тавышы тапшыруы буйлап чираттагы сәяхәтебезне йомгаклыйм. Безнең белән 1 сәгать дәвамында җырчыларыбызга лаеклы урыннарны тапшырырга ярдәм иткәнегез өчен зур рәхмәт. Сезнең белән бүген булдым мин, Зөлфия Гыйльметдинова. Исән сау булыгыз.